Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. 4 юл һәлакәте теркәлгән. Дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре белән берлектә мөһим сөйләшү уздырылды. Произошло 4 дорожно-транспортных происшествия, в которых 2 человека получили телесные повреждения. Данные дорожно-транспортные происшествия произошли с участием самокатчиков. Ознакай районында иң оста механизатор билгеле. Союз Агро җәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексы базасында собанчылар ярышы узды. Шуңа күрә ул традицияләрне без дәвам итәбез. Ул бик кирәк бүгенге көндә. Оянычлы нәтиҗәләргә китерүче гадәтләрдән баш тартабыз. Әлмәт политехник техникумында тәмәке тартуның зыяны турында сүз кузгаттылар. Стало модным это благодаря тому, что в них добавляют вещества, которые привлекают человека. Җылы һава торышы башлану белән шәһәрдә самокатта йөрүчеләр саны елда арта. Ел башыннан самокатта йөрүчеләр белән 4 юл һәлакәте теркәлгән. 2 кеше җәрәхәтләнгән. Шул исәптән дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре белән берлектә экстрим паркта сөйләшү уздырылды. Тулырак киләсе минутларда. Экстрим парк балалар яшүсмерләр белән тулы. Алар үзләренең самокатларында көнүзен шушы парк буйлап йөри. Бу күңелле күренешне бер генә баланың да шлемы һәм махсус экипировкасы булмавы боза. Җәрәхәтләнә калса бала өчен әлбәттә ата-ана җаваплы. Произошло 4 дорожно-транспортных происшествия, в которых 2 человека получили телесные повреждения. Данные дорожно-транспортные происшествия произошли с участием самокатчиков. Самокатта йөрүче балалар белән 4 юл фаҗигасе булды. Быел гына 96 хокук бозу протоколлары каралган. Госавтоинспекция хезмәткәрләре юлда йөрү кагыйдәләрен истә тотып, аларны бозмыйча йөрергә чакыра. Для профилактики аварийности с участием лиц, управляющих электросамокатами, сотрудники госавтоинспекции и отдел по делам несовершеннолетних провели рейд по соблюдению правил пользования средствами индивидуальной мобильности. Самокатка баскан соң икән, улысы да, кечесе дә юлда йөрү кагыйдәләрен төгәл белергә тиеш. Мәсәлән, юлны чыкканда самокаттан төшеп узарга кирәк. Тизлек 25 км/сәгатьтән артырга тиеш түгел. Ә электросамокатка 14 яшы тулган яшүсмерләргә генә йөрергә рөхсәт ителә. Когда переходишь дорогу, нужно брать самокат в руки, и спешиваться. Но всегда надо кататься в защите, чтобы не повредить свое тело. Это экстремальный спорт и много трюков. И нравится амплитуда большая. Самокатта йөрүче балаларга әти-әниләр дә юлда йөрү кагыйдәләрен исләренә төшереп торырга тиеш. Иң элек алар үз мисалында үзләрен бала алдында закон тыңлаучы гражданин икәнен күрсәтергә онытмасыннар иде, дип искәртеп үтә Госавтоинспекция хезмәткәрләре. Алса Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсә компаниясе. Бүген исә Ознакай районында иң оста механизаторны ачыкладылар. Союз Агро җәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексы базасында собанчылар ярышы узды. Аны Рәдифә Нугманова күзәтте. Әлеге традицион чара гадәттәнчә республикабыз һәм Россия гимны белән башланып китә. Шуннан соң һәр катнашучы быел бу бәйгедә 13 кеше катнашырга теләк белдергән, үзләренең бүлеп биргән участокларын таралачаклар. Быел конкурс әгъзалары 2 төрле номинациядә җиңүчеләрне ачыклаячак. Трактористка ашып карарга. Бәйгедә катнашучы тракторларның техник күзәтүе булуы, барлык документларның тәртиптә булуы һәм техник куркынычсызлык мәсьәләләреннән тыш төп бәя механизаторларның эшенә бирелә. Алар 2 төрле технологиядә ярыша: тирәнгә сөрү һәм туфракның өске катламын эшкәртү. Тормышта бу ысулларның икесе дә кулланыла. Җирнең тигезлегенә карыйлар инде. Хабаныкы не юкмы, шуны карыйлар. Бәйгедә катнашучылар арасында Толлы бүләк хуҗалыгы механизаторы Илһам Хәсәншин дә бар. Тәҗрибәле тракторчы үз эшен яратучы фидакарларның берсе. 40 ел инде хәзер шушы колхозда эшлим. Не белән инде. Җитәкче белән ике колхозда инде без. Шуннан бирле менә башта беләк тракторда эшләдем. Аннан әти мәрхүм булачак. Аның техникаларында эшләдем. Чөгендер егеп, кукуруз чәчеп. Аннан соң кәсимсутка утырдым. Аңарда эшләдем. Аннан соң бала сатуга күчәм инде.
Кыш көне мала сатам. Сабанчылар бәйгесе язгы чәчү кампаниясенә беренчел нәтиҗәләр чыгаруда ди. Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин. Моннан кала ул узган гасырда нигез салынган күркәм йолаларның дәвам итүдә. Монда ин алдынгы, ин яхшы механизаторларыбыз килгән шушы бәйгегә. Үзебезнең җитәкчеләребез, фермерларыбыз, ветераннарыбыз гомер буе эшләгән килгән, шуңа күрә ул традицияләрне без дәвам итәбез. Ул бик кирәк бүгенге көндә. Үзебезнең механизаторларыбыз өчен кирәк. Алар аны көтәләр. Көтеп алалар, әзерләнәләр, техникасын әзерлиләр, шулай ук сабаннарын әзерлиләр. Азнакай районы хуҗалыклары чәчүгә 15 апрельдә үк төшә. Кыска вакыт эчендә 100 гектардан артык мәйданда бөртекле һәм техник культуралар чәчүне тәмамлыйлар. Бүгенгә нибары корабыда чәчәсе генә кала. Матур гына сабантуй була механизаторлар өчен. Монда аларга һәрберсенә бүләк каралган, һәрберсе монда килгән бер кеше дә бүләксез кайтып китми. Рәхмәт без әйтәбез районыбыз башлыгы Марсель Шайдуллинга, шушындай авыр елларда да шушы традицияны югалтмаганга һәм акча финансы булмыйча бу бәйрәмне үткәреп булмый бит инде. Татнефть җәмгыятенә бик зур рәхмәт әйтәбез. Ярыш булгач җиңүчеләр дә була. Ике категориядә дә беренче урынны үз эшләренең осталары булган Союз агроҗәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексы механизаторлары Федор Әсфәндияров һәм Сергей Алешин яулады. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 31 май халыкара тәмәкедән баш тарту көне. Бу көннең максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын тәмәке тартуның нинди аянычлы нәтиҗәләргә китерүенә җәлеп итү. Шул уңайдан бүген Әлмәт политех техникумында иҗтимагый хәрәкәт хезмәткәрләре белән берлектә чара узды. Иртән уку йортына килү белән тәмәке тартучы студентлар билгеле бер урынга тәмәкләрен бирде. Ачык дәресендә төп темасы тәмәке тартуның зыяны. Чарада Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Халыкара тәмәкедән баш тарту көнен политехта быел акция итеп үткәрделәр. Уку йортына килү белән тәмәке тартучы студентлар булган тәмәкләрен шоколадка алыштыра алды. Наша основная цель – это чтобы наши студенты… Безнең төп максат тартмаучылар. Алда да тартмасын иде. Тәмәке тартучыларның саны кимесен иде. Бүгенге чарадан соң берәр студент булса да тәмәкене тартудан туктатса, димәк без максатыбызга ирешкәнбез була. Не начнет, то уже цель достигнута. Наркотическая зависимость – это не только наркотик или не столько наркотик, сколько еще. Актлар залында иҗтимагый хәрәкәт хезмәткәре Владимир Фахриев лекциясе узды. Аның әйтүенчә, тәмәке тартучылар саны күп һәм кызганычка каршы тартучылар исемлегендә яшьләр бихисап. Кибет киштәләрендә электрон тәмәке барлыкка килүе дә тартучыларның яшен күпкә яшәртте. Веб кулланган балаларны хәзер урамда еш очратырга була. Тәмәке тартучы кызлар исә аеруча борчуга сала. Стало модным это благодаря тому, что в них добавляют вещества, которые привлекают человека. Электрон тәмәкеләргә билгеле бер матдәләр салалар. Бу матдәләр кешене тәмәке тартырга кызыктыра, аның исе, тышкы кыяфәте. Шуңа күрә яшьләрнең шуны тартып карыйсы килә. Элек тәмәкенең сасы исе генә булса да җирәне уята иде, ә хәзер өстәвенә тәмәкеләр тәмле исле. Попробовать, потому что хотя бы воняло отвратительно, то сейчас у современной молодежи, у детей, у подростков им этих шансов практически не оставляют. Үсеп килүче буын арасында тәмәкегә бәйлелекне кисәтү максатыннан яшүсмерләр һәм җиткән егетләр белән әңгәмәләр кору нәтиҗәле күренеш. Бу сөйләшләрнең психологик яктан йогынтысы күбрәк булсын өчен оештыручылар бүген җыеп алган электрон тәмәкеләр өстеннән трактор белән йөреп чыгып юк иттеләр. Күп санлы студентлар күз алдында булган бу күренеш бәлки тәмәке тартучы яшьләрнең санын киметер, ди белгечләр. Алсу Әхмәтҗанова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда цифрлы сәнгать һәм инженерлык иҗаты яшьләр фестивале старт алды. Очрашу шәһәрнең беренчеләр хәрәкәте беренчел бүлекчәләре активистлары өчен җәлеп итү нуктасы булды. 100-гә якын беренчеләр һәм аларның остазлары яңа белемнәр белән кайтып китте. Тулырак алдагы минутларда. Ты получаешь больше пользы, а для человека, который это все рассказывает, он еще раз углубляется в материал, еще лучше его понимает. Форум һәр катнашучының шәхси һәм һөнәри үсеше өчен шартлар тудыра. Үзен танып белү һәм үз сәләтләрен тормышка ашыру өчен маршрут төзи. Биредә катнашучыларга төрле форматтагы чаралар турында сөйләделәр һәм яңа проектлар белән җентекләбрәк таныштырдылар.
За такое короткое время я достаточно много узнал новых проектов. Биредә кыска вакыт эчендә мин республикада барган яңа проектлар турында шактый күп белдем. Мисал өчен, в гостях у ученого Галимдә кунакта. Бу проект белән танышып булсам да, хәзер аның турында күбрәк белдем һәм киләчәктә анда катнашырга телим. Заинтересовался, и теперь тоже хочу в нем поучаствовать. Оештыручылар билгеләп үткәнчә мәйданчык иҗат һәм яңа эш идеяләре тудыру өчен үзенчәлекле урынга әйләнде. Мы решили скреативить, и так как мы живем в Республике Татарстан, наша, наверное, всеми любимая еда – это эчпешмак. Главная польза, наверное, будет информативной, то есть мы ребятам Катнашчылар өчен төп буларак мәгълүмати файда булыр. Без балаларга әлбәттә һәм гомумән Татарстанда үзләрен тормышта ничек таба алуларын, нинди мөмкинлекләр барлыгын сөйлибез. Нәтиҗәләргә ирешергә өлгергән кешеләр белән таныштырабыз. Шул исәптән эшмәкәрләр белән дә. Һәм без балаларны үсеш кем булырга теләгәннәрен аңлау ягыннан безнең үсеш вариантларыбызны күрсәтәбез. Понимание, кем они хотят быть, показать, какие есть треки развития у нас. Катнашчылар өчен төп лекциядән тыш воркшоп оештырылды. Анда реактивлык һәм проактивлык, психологик адаптация һәм килеп туган кыенлыкларга ничек җавап бирергә кирәклеге турында сөйләделәр. Адилә Хуҗина үз проектын тормышка ашыру өчен белем алуын билгеләп үтә. Мин бүген килдем фестивальгә күбрәк белер өчен, чөнки мин дизайнер булырга телим алга таба. Мин язадым худи, монда завязкалар, монда сабантуй, русчада, татарча инде, орта инглише, принт матур. Шуны представить итәргә телим. Диләрә Хәйруллина өчен әлеге чара яңа мәгълүмат алу урыны гына түгел, ә мотивация чыганага. Һәр кайсыбыз төрле юнәлешләр белән кызыксынсак та, бер хәрәкәт белән берләштерелгәч, алга таба атларга илһам бирә ди ул. Миңа ике направление шу туризм һәм дизайн. Чөнки туризм киләчәктә дә булыша, дизайн тоже. Чөнки киләчәктә син берәр файдалы кеше була аласың. Движение первых ул яңа мөмкинлекләр бирә. Аңарда катнашу бик әйбәт. Форум 1 июньдә тәмамланачак. Катнашчыларны эшмәкәрләр белән очрашулар һәм үз эшләрен үстерү турында укытулар көтә. Балалар өчен бергәләп яңа мөмкинлекләр тудырабыз. Быел безнең телеканалда яңа проект старт алды. Һәр дүшәмбе кичке яңалыклардан соң тамашачылар «Детское время» балалар вакыты дип исемләнгән яшьләр мәгълүмати күңел ачу программасыннан ләззәтләнә алды. Тулырак алдагы минутларда. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире передача «Детское время». В студии Дина Мирзаянова. Скорее зовите к экранам телевизоров своих детей. Мы начинаем! Балалар вакыты тапшыруының редакциясын яшь-үсмерләр җитәкли. Алар әлмәтнең игътибарга лаек урыннары турында сюжетлар күрсәттеләр, файдалы киңәшләр һәм фактлар сөйләделәр. Студияның кунаклары белән әңгәмәләр алып бардылар. Тулаем алганда тамашачылар өчен иң кызыклы яңалыкларны барладылар. За этот год мы много куда съездили. Быел без күп җирләргә, төрле урыннарга бардык. Майчабы бәйрәменә дә Мираста да булдык. Иң истә калганы төшереп бетергәннән соң тәмле куймаклар белән чәй эчү иде. Бу үзенә күрә матур истәлек булып калды. Башта бераз дулкынлану булса, соңыннан мин инде яләштем. Үземне хәзер бераз профессионал итеп тә тоям. Ну и, можно сказать, стало более профессионально. Детский контент всегда востребованный контент у телекомпаний. Балалар контенты ул һәр вакыт кызык. Луч телекомпаниясе шәһәребезнең төрле яшьтәге тамашачыларына төрле материаллар тәкъдим итә ала. Шуңа күрә балалар белән кызыклы тапшыру эшләү варианты барлыкка килгәч, без бик теләп ризалаштык. Төрле яңалыкларны үзенә туплаган программа эшләргә булдык. И мы, недолго думая, решили сделать новостную программу. Һәр атна Телешком медиа мәктәбендә тәрбияләнүчеләр, корреспондент, кайвакыт оператор һәм монтажлаучы булып тырышып эшләделәр. Аралашу психологиясе буенча белемнәр алдылар. Аналитик сәләтне, яхшы хәтерне, фикерләрне ачык итеп сөйләү, аралашучан һәм тапкыр булу, кирәкле мәгълүматны җыю, эзләү һәм сайлап алу күнекмәләрен үстерделәр. Мне, наверное, было трудно придумать текст. Миңа мөгаен текстлар уйлап табу һәм аны моментында өйрәнү, әңгәмә өчен кеше табу авыр булгандыр. Чөнки барысы да һәр вакытта да интервью бирергә әзер түгел. Начать такую съемку. Есть взрослые новости. Олар яңалыклары бар, ә балаларныкы алай еш очрамый. Дөньяны балалар күзегеннән күрсәтү безнең өчен нәрсә кызык булганын сөйләү, материал эзләү бик мавыктыргыч иде. Атна саен мин бу тапшыруларны карадым һәм аларда теләп катнаштым. Янга барганыбыз аеруча истә калды. Ул вакытта карлы, җилле һава торышы иде. Без тауга мендек, кешеләр эзләдек, тау чаңгылары турында күп белдек. Была снежная погода, мы снимали, поднимались прямо на саму гору, искали людей, много узнали о горнолыжных лыжах.
Җәйге каникуллар вакытында балалар гына түгел, балалар вакыты тапшыруында ял көтә. Сентябрь аенда проект яңадан үз тамашачыларын кызыклы һәм файдалы чыгарылышлар белән сөендерер. Иртәгә 1 июнь халыкара балаларны яклау көнендә Әлмәттә 11-дән кичке 5-кә кадәр халык йөрешләре форматында 11 активлык ноктасы эшләячәк. Балаларны һәм өлкәннәрне мәдәни масса күләм чаралар, спорт ярышлары, сувенирлар, гаилә талисманнары ясый торган остаханәләр, күргәзмәләр, уеннар һәм бәйгеләр, викториналар, квест форматындагы уеннар, шоу-программалар көтә. Картиналар галереясы кунакларны Татарстанда игълан ителгән фәнни-технологик үсеш елына багышланган фән, техника һәм сәнгать дөньясы күргәзмәсе белән каршы алачак. Туган якны өйрәнү музее диварларында бәйрәм кунаклары тарихи атмосферага чумып, милли традицияләр һәм йолалар белән танышачак, үз гаиләләренең бәхет формуласын төзеп, бүләкләр уйнатуда катнашачак. Тукай исемендәге балалар китапханәсендә интерактив бәйрәм программасы оештырылачак. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге мәйданчыгында иҗат коллективларының гала-концерты, шулай ук велосипед белән гаилә командалары ярышлары планлаштырылган. Беренчеләр хәрәкәте активистлары Әтиләр советы белән берлектә шәһәр паркында беренчеләр фестивале квестын оештырачак. Сәламәтлек паркында да күңел ачу чаралары көтелә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.